Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Аның алып баручысы мин Зөлфәт Зиннуров булырмын. Әле кичә генә ватанны саклаучылар көне булып узды. Барлык иратларны үтеп киткән бәйрәм белән тәбрик итәм. Һәм озакка сузмый тапшыруны башлап җибәрәм. Кышның соңгы премьерасын каршы алабыз. Музыкаль коймак хит парадында премьера. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Сез музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Биредә иң яхшы хит җырлар, клиплар һәм сез яраткан популяр җырчылар. Һәр атна сайын алар үз лаеклы урыннарын алып бара. Сүзне киләсе резидентка тапшырабыз. Игътибар белән карыйк әле. Bir söz kötkende Ernimes didinme yüreğim Yatlarga sarılıp ötkende Süyendi bağırına dilmelle Sınarıp hallerim bilmelle
Күкләрне телделәр утлары, күңелдә яшнәгән яшенне, хисләрем түгелеп китерде, йөрәгем түренә яшердем. Сөйгән бит бәгыренә телмәлләр, сыңарып хәлләрен белмәлләр, суынган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәлләр. Сөйгән дип бәгыренә телмәлләр, сыңарып хәлләрен белмәлләр, суынган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәлләр. Сизмәдем дисеңме хисләрен, ник хәзер йөрисең эзләнеп? Соңладың кичер дип сорарга, күңелем каршында тезләнеп. Сөйгән дип бәгыренә телмәлләр, сыңарып хәлләрен белмәлләр, суынган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәлләр. Сөйгән дип бәгыренә телмәлләр, сыңарып хәлләрен белмәлләр, суынган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәләр, суынган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәләр. Күптән түгел белгечләр иратлар арасында сораштыру үткәргән. 23 февраль бәйрәменә алар нинди бүләк алырга телиләр икән дип. Иң беренче урынны алган, ягъни иң күп җавапларның берсе ул телефон яки башка төрле техника булып чыккан. Икенче урында киемнәр. Өченче урындагы җаваплар арасында мотоцикл яки машина, ресторанда кичке аш, концертка билетлар, спорт кирәк-яраклары, эт һәм башкалар бар икән. Сезгә киләсе елга нәрсә бүләк итәргә дип баш ватасы булмый. Мин әйтеп үткән исемлекне исегездә калдырыгыз. Ә без хит-парадның киләсе урынын яулаган җырчыны каршылабыз. Лилия Гыймаддинованы җырлатабыз. Таңнар безгә бәхет өләшкәндә, телек шыңа ашар теләкне. Сине генә сөйгән, синең өчен типкән, тыеп кара ярсу йөрәгенә. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгана, сөю утында янды.
Келесі басқышын яулаган жырлы гаилә ул Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Аларда 23 февраль көнне икеләтә бәйрәм икән. Фазлыевлар гаиләсе Алсуның туган көне белән беррәттән ватанны саклаучылар көнендә билгеләп үтә. Бер-берсенә бүләкләр биришеп, матур жылы атмосферада бәйрәмнәрне үткәреп җибәрәләр. Мәсәлән, бер елны Алсуга 2 улы үз куллары белән кабырчыклардан, ягъни ракушкалардан тезелгән муенса ясап бүләк иткәннәр. Егетләр, афәрин, Алсу һәм Азат Фазлыевларны үтеп киткән бәйрәмнәре белән котлыйбыз да, клипларын куеп җибәрәбез. Bizden eni kıyaş, ilahi bir zatlı nur. Yalanların gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Ketip algan şatlığımız, abıylarına singil. Özüne tartıp tırasın, gel senin yanda küngel. Edisinin kızı o, Senin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtliğine bu. Edisinin kızı o, senin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtliğine bu. Abağında bu kadarla temeli bulursan iken, dansıgı biz tetiyebiz, o benim kızım iken. Bizden eni kıyar, ilahi bir zatlı nur. Yılavların, gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Edisinin kızı o, Senin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtliğine bu. Edisinin kızı o, senin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtliğine bu. Senin kızı ul. Enisinin kızı o. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtliğine bul. Edisinin kızı ul, senin kızı ul. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtliğine bul. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtliğine bul. Алтынчы урынны яулаган жырчыларыбызны каршы алыр вакыт җитте. Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах бу атнада тагын бер баскыч алга күтәрелде. Бу атнада алар 6-нчы урында. Гүзәлгә 23 февраль бәйрәмендә авыррак туры киләдер. Чөнки аңа ире Илназга һәм 3 улына бүләк сайларга кирәк. Тик Гүзәл бу эшне бик җитез башкарып чыга. Аның каравы 8 мартта иң күп бүләк аныкы була бит. Аларның зур гаиләсен хәзер карайчак клипта да күреп була. Игътибар экранга.
чын булса, гомергә бер була. Син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаған һавадай син кирәк миңа, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел, мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда, син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Достар, хәзер игътибар. Сезне 27 май TMTV премиясын тапшыру тантанасына чакырабыз. TMTV телевизион премиясына 8 ел. Шикләрне белмәүче музыка бәйрәме. 2015 елдан башлаган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляция аша җир йөзенең төрле почмакларыннан күзәтә, яратып көтеп ала. Кызыл киләм, зауклы номерлар, экстравагант образлар, популяр хитлар, яраткан артистлар, берничә сәгатьлек мавыктыргыч музыкаль шоуны сез дә үз күзләрегез белән күрә аласыз. Казанның үзәгендә пирамидада очрашырбыз. Заманча, татарча, елның иң масштаблы вакыйгасына һәр кем килә һәм бәйрәмнең катнашучылары булып, яраткан йолдызларның җиңүенә сөенә ала. Шиксез музыка ләззәт океанына бергә чумыйк. Сез TMTV премиясына әзерләнә торыгыз, ә без дәвам итәбез. Җырчы Арсланы сезнең экраннарда. Хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арагызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм.
такси олға шаба, еррағыя біздің ора. Такси мені алып кетер, көзлерімде яшьләр кибер. Бұл соғышқа төзе алмайм, салқын қышқа ялғыз атлыйм. Сен шақырма мені бүтән, соңғы үміт сүнген көптен. Саубуллашып тұра алмайм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мені алып кетер, көзлерімде яшьләр кибер. Бұл соғышқа төзе алмайм, салқын қышқа ялғыз атлыйм. Такси мені алып кетер, көзлерімде яшьләр кибер. Бұл соғышқа төзе алмайм, салқын қышқа ялғыз атлыйм. Дуслар, исегезгә төшереп үтәм, сез иң яхшы җырлар, иң яхшы клиплар һәм иң яхшы җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Резидентларыбыз арасында сезнең яраткан җырчылар да бардыр. Ә менә Рената Т иҗатын яратып өлгерүчеләр, сез мондамы? Чөнки хәзер аның TMTV Production командасы белән төшергән клибын карап үтәчәкбез. Ай кояш йолдызлы тормышың, карага күмелсә кинәттән, үзең дә аңламас әрнүең, чайпалып түгелсә йөрәктән. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Исемең җаныңны тапларлык, нахакка төрсәләр бер вакыт. Язмышның бу кереле уянын, булмаса һич кенә туктатып. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Юлыңны дәвамлы итәргә, иң соңгы сулышын алганда, көч ал син өметтән үрелеп, бары тик югалма, югалма. Югалма, югалтма
Vatanını saqlaучылар көнен кимдер зур бәйрәм итеп кабул итә, кемгәдер ул бик гади көн. Кайберәүләр бу бәйрәм көнен эштә уздырган. Музыкаль каймак хит парадының киләсе баскычын яулаган Дәүлән бу көндә эш белән мәшгуль булган. Клибында да ул тик тормый бит. Нәрсәдер эзли, эшли, сүз нәрсә турында барганын аңламадыгызмы? Димәк, бергәләп әлеге клипны карарга тәкъдим итәм. Uşak yanında, sen uylarımda, sağınam irkem, sen yok yanımda, kolga alamda, okuyum hamanda, yazılgan sözler, hat yollarında. Oynayamam su gitara, kıllara, emin okuyum hatның yolların, nişegin oturga seni, nişek, sende uylarım. Kaytarı bulmayındı hazır suyularım. Yürek yarakta, esin yırakta, seni kütem kişenirten, hislerim benim arta. Anlatmadın niga, anlatmadın niga. Ник юғалдың, ник қалмадың, yüreğimde tek aldың. Oynayamam su gitara kıllara, emin okuyum hatның yolların. Nişegin oturga seni, nişek, sende uylarım. Oynayamam su gitara kıllara, emin okuyum hatның yolların. Kaytarı bulmayındı hazır suyuların. Oynayamam su gitara kıllara, emin okuyum hatның yolların. Kaytarı bulmayındı hazır suyuların. Музыкаль каймак хит парадының киләсе баскычындагы җырлы гаилә Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Алар ял көне бәйрәм дип тормый, һәр вакыт эштә. Ялналар зурлап оештырырга ярата. Гадәттә алар берничә бәйрәмне берләштерә. Мәсәлән, 14 февраль, 23 февраль, 8 март бәйрәмнәрен. Хәйретдиновларның планнары һәр вакыт зурдан. Аларга күңелле яллар телибез һәм җырларын куеп җибәрәбез. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların üzeri için gözüne girek tüterge. tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk.
Bürünler üsse yemli şeylerine Şevşekleri atsın için sular gerek siberge. Diksin diksin diye Dibe dibe yürek yaşar için jirde. Diksin Diksin direk diksin diksin diye Dibe dibe yürek yaşar için jirde. Diksin diksin direk. Sanlı kaşlar irten sayrı Kunup dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar gerek yürekte. Diksin diksin diye Dibe dibe yürek Yaşar için jirde. Diksin Diksin direk. diksin diksin diye Dibe dibe yürek Yaşar için jirde. Diksin diksin direk. Әгәр безнең социаль шелтәрләргә язылып куйсаң, иң беренчеләрдән булып барлык яңалыкларны белеп барырсың. Дустыңа да әйт, дустыңның да дусты булыр. Ул да әйтер дустына. Шуны онытмагыз. Берничә минуттан бу атна җиңүчесе билгеле булачак. Аңа җиңүче статусын тапшырганчы, башта барлык резидентларыбызны карап чыгыйк. Бураны шундый көчле Аппак буран эшләреннән Килеп чыгарсың төсле Сөйәнди бәгыренә телмәлле. Сыңарып хәлләрен белмәлле. Суныган сап-салкын учакны гөлләрен туздырып йөрмәле. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгана, сөю утына яндыргына, яндыргына, яндыргына. Әбисенең кызы ул, Әнисенең кызы ул. Уштыки бала уштыки Тик бәхетле генә бу Кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут Син кирәк һәр вакыт җаныма Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел Мин синсез бер ялгыз җан гына Сине алып китәм, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Югалма, югалтма үзеңне Саркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Уйнаймын сул гитара кыллары, ә мин укыйм хатның юлларын. Ничек онытырга сине, ничек синдә уйларым. Диксин, диксин лия, Дибә дибә йөрәк яшәр өчен җирдә. Диксин Диксин кирәк, диксин, диксин дия, дибә дибә йөрәк яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин кирәк. Ә хәзер ишетәчәк җыр күпләргә стимул булачак. Күпләрне канатландырачак. Чөнки музыкаль каймак хит парадының бу атна җиңүчесе Зур адымнар дигән җырны башкара. Сүзләренә игътибар итегез. Бер кайчанда максатыгызга ирешүдән туктамагыз. Сүзне
Абсолют лидерға беребез. Алия Мүбәрәкова сезнең экраннарда. Min ясыймын адымнар, хыялларым шынға оша, қанатланып мин ашқынам. Хыял юлынан мин барам, мин қурықмым ялғышлар ясарыға, үз күшіме мин ышанам. Меня сүндір адымнар, алдакта зуры юлар, меня сүндір адымнар, адымнар. Мин бүгін бик бәхетле, ей мин бик бәхетле, алдакта умышлар, умышлар. Min ясыймын адымнар, барыр юлым ашык күрәм, яқты утлар һәм алкышлар. Барда көтә мине, мин беләм, мин курыкмыйм ялгышлар ясарыга, үз көчемә мин ышанам. Меня сүндір адымнар, алдакта зуры юлар, меня сүндір адымнар, адымнар. Мин бүгін бик бәхетле, ей мин бик бәхетле, алдакта уңышлар, уңышлар. Меня сүндір адымнар, алдакта зуры юлар, меня сүндір адымнар, адымнар. Мин бүгін бик бәхетле, ей мин бик бәхетле, алдакта уңышлар, уңышлар. Мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз күчемә мин бүген ышанам. Күптән көткән зур хыялым чынга аша бүген. Юк, берни әйтмәгез, берни дәшмәгез миңа. Мин бүген ясыйм зур адымнар, мин бүген алга барам. Мин бүген бернидән дә курыкмыйм, мин үз көчемә бүген ышанам. Меня сүндір адымнар, алдакта зуры юлар, меня сүндір адымнар, адымнар. Мин бүгін бик бәхетле, ей мин бик бәхетле, алдакта уңышлар, уңышлар. Жырлар тыңладық, клиплар қарадық, ең соңғы яңалыкларны жеткірдім. Сау болашыр мезгіллерде келіп жетті. Музыкаль қаймақ хит парадының алып барышысымен Зүлфәт Зиннуров сізге ең изгі тілекте қала. Оңышлар сізге.